MTV. Сәлем достар, эфирда музыкаль коймак хит парады һәм сезнең белән мин Дамир Зинатуллин. Киноманнар кем икәнен барыбыз да белә. Артистлар нинди жанрдагы фильмнарны ярата, кем сериалларга өстенлек бирә һәм кайсы артист үзен киноман дип атай ала. Без бүген әлеге сорауларга бергәләп җавап бирербез. Музыкаль коймак хит парады старт ала һәм без башлыйбыз. Бу атнадагы яңа резидентыбыз Айгөл Рахимова ужас киноларын бик яратып карый. Мондый киноларга аның мәхәббәте беренче курста барлыкка килгән. Бер карадым да, хәзер барлык яңа чыккан ужас жанрындагы фильмнарны карап барам ди җырчы. Менә шулай, мөлаем чибәр кыз ужас фильмнары фанаты булып чыкты. Ярый, сүзне үзенә бирик. Син янымда булганда. 15-нче урын. Мәхәббәттә сөюсез назлы кал, сөюләрең ихлас булса кал, кал минем янымда, сөй мине тагында, мин бәхетле бу дөньяда, син янымда булганда. Тагын бер премьера җыр Роза Мустафиевадан. Ул безгә пенсия дип җырлар. TMTV Production командасы белән җәйкене төшерелгән клип сезнең хозурыгызга. Ә фильмнарга килгәндә Роза Мустафиева детектив фильмнарына өстенлек бирә. Сәбәбе гади, профессия буенча ул юрист. Клип детектив жанрындамы яисә башка төрле жанрдамы, хәзер белербез. 14-нче урында Роза Мустафиева. Дочка, если бы не Дона Кармен, к этому времени наша Изаура была бы уже мертва. Такая подлая, негритянка Роза. Исәнмесез, пенсия килде.
Возьми пирожок. Қорағыз әлі, көпмеге пенсия өскен. Не ішілбес? Кетті қозанға. Yolga çıktım pensiyede okşalamay sayın. Bir mizgilge görünmede yoğalata bir çayın. Hep pensiye pensiye, belli keşim birsiye. Nişikine oy boyuna yaşar yağlak şağa. Jiteydi gelirse, yaprak bulup bakşada. Ulapşa şetillerge kim bargan dilişirken hep pensiye pensiye seni ketip mirikiye nişikine ulapşanı ortası da suzası matur kiyimlerine giye zingizlerge barası. Toralatiz beyремde kütken akşa Niyesin birer tuğanın bulmağan eken patsa Hep pensiye pensiye Niye üsmisin diye Osta jita küpte birer tutabilirge kirek Uzdırırga yaratam şol Jellemedi bir gerek Uzdırırga yaratam şol Jellemedi bir gerek Hep pensiye pensiye Niye üstmisin diye Ulgar tülim sulgar tülim Bazar nehirden murab Yarı el pensiyem var Dora damanı oylap Yarı el pensiyem var Dora damanı oylap Нишләп торасың? Изаура бітә бит инде. Мәскәү егетләре диджей Ради һәм Айрат Сафин үзләрен киноманнар рәтенә кертәләр. Кинотеатрларда яңа чыккан фильмнарны күзәтеп барырга тырышалар, премьераларны калдырмыйлар дип әйтсәк була. Хәзер егетләр буш вакыт булганда киносеансларга гаиләләре белән барып киләләр. Буш вакыт күп булмаса да, табырга тырышабыз инде дип бүлештеләр җырчылар. Шунысы кызык. Хәзер алар залның арткы урыннарында түгел, ә уртадарак комфорт урыннарны сайларга тырышалар. Сәбәбен эзләп тормыйк, резидентларга сүзне тапшырыйк. 13нче урында ике йөрәк җыры белән диджей Ради һәм Айрат Сафин. Үсеп җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләрен җилкене дәрә, әше сүзләре. Үстимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршиклар. Вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гаршиклар. Вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Өзім қай барайын. Сұққан едім бір чибіркі сіздерге. Мәхәббәтнең шәшәгатуы, йолдызларның балкуы. Ике йөрәк парчалана, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре,
Ләйсән Гимаева төрле жанрдагы фильмнарны карый. Комедия, фантастика, драма барысы да аның өчен якын. Ләкин боевикларны гына үз итеп бетерми. Чөнки сугышу, атышуны ул бер дә аңламый һәм яратмый. Яраткан актерлары рәтенә озак уйламыйча Хабенский һәм Боярскийны кертте җырчы. Фильмда роль бирсәләр, мин дә бик рәхәтләнеп төшәр идем, ди Ләйсән Гимаева. Фильмнарга чакырырлармы, монысын вакыт күрсәтер. Әлегә Алан җиләге клибында исә Ләйсән Гимаева төп рольне башкара. Мәгънәле клипны бергәләп карыйк. Җиләкле алан, алында ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балан. Җиләкле алан, тау итәгендә, тау-тау хәсрәтләрем сиздик бар итәгемдә. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Җиләкле алан, җиләккә барам, җиләккә барам, яңгырга калам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә зәйкән шулай бала йөрәкне. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар барлык кинопремьераларны карап барырга тырышалар. Кинотеатрга үзләрен бер кайчанда суытмыйлар. Жанрларга килгәндә сайланып тору юк. Күңелгә ятышлы киноларны карыйлар. Күптән түгел ике кызларын алып кинотеатрга мультфильм карарга барганнар. Әйтеп узырга кирәк, кечкенә кызларына әле 2 яшьтә тулмаган. Шуңа карамастан Сабый мультфильмны бик тыныч кына кызыксынып караган. Әлеге дус хәйләгә хәзер сүзне бирсәк тә була. Без бәхетле дөньяда дип моңланырлар алар. Яшиялар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре, карашлары кермәсеннәр арага. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Унынчы позицияга килеп җиттек, дуслар. Бу атнада унлыкны Алимә Сафина ачып җибәрә. Җырчы кыз комедияларны мөкиббән китеп карый икән. Мистер Бин уйнаган фильмнар Алимә өчен приоритет урында. Бик күп тапкырлар яңадан караган фильм ул да булса 1+1 фильмы.
Жыршы кыз безгә мәхәббәт яисә комедия фильмында төшәр идем дип сөйләде. Шунысы кызык, Алимә соңгы тапкыр кинотеатрда җәй көне булган. Егетләр, аңладыгызмы нәрсә әйтергә теләгәнемне? Яулыкларын шибелеп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм төзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балакайым, Чыгар Яраткан хитларыңны тыңларга кил. Рифат Зарипов, Иркә, Илсия Бәдретдинова, Рафаэль Латыпов, Ләйсән Гимаева, Эльмира Сөләйманова, Артур Марат, Илсаф һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 25 ноябрь, Уникс. О, бу бит хит-парадтагы җырчылар. Музыкаль коймак концерты. Инә Рафаэль Латыповлар, Эльмира Сөләйманова, Ришат Паслиәхмәтов, Илмир Нагыймова, Иркә, Илсия Бәдретдинова, Рөстәм Закиров, Әнвәр Нургалиев, Гөлдәния Хайруллина, Вадим Сахаров һәм башка популяр җырчылар. 18 ноябрь, Филармония, музыкаль коймак. 297-43-77. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. 18-нче тапкыр. Зур тантана. 16 декабрь. Пирамида. Татар җыры. Барысы да яңадан башлана. 5-196-196. Иркә телевизор карарга да, кинотеатрга йөрергә дә вакытым юк ди. Сериалларга килгәндә ул аларны екле вакытында карарга яраткан. Әлегә сериаллар карарга теләге аның юк. Кинофильмда төшергә чакыру булса, төп рольне аңа тапшыру шарты белән генә ул ризалашачак. Икенче пландагы рольләр аны кызыксындырмый. Иркәне без нинди фильмда күрербез, белмим. Ләкин 9-нчы урында сыналган мәхәббәтем клипы белән Иркә төп рольдә. Яр була, пар була алмай, яратышкан ярлары була, бер жан була алмай, бер жан була алмай. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике айрылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине жаным, ярат. Мөхим яратуың белән мине хөрмәт итүең, мине хөрмәт итүең. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике айрылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине жаным, ярат. Гаепле булган чак була, сабыр кеше табасың. Ят карашлардан мине саклап каласың, мине саклап каласың. Ике алма, ике гел, ике акышымны бәл, ике айрылмас канат.
Хәзерге көндә кичкенә бала тәрбияләүче җырчы Лилия Муллагалиева соңгы вакытта барлык эшләрне бетереп, кичке сәгать 9-га буш вакыт калдырырга тырыша. Чөнки аның яраткан сериалы башлана. Үзебезнең Россия сериалын калдырмыйча карый ул. Сериаллар бер-берсенә охшаш булуга карамастан, җырчы барыбер алардан аерыла алмый. Мәхәббәт турында булгангамы, яисә башка сәбәпләр аркасындамы, Лилия моны үзе генә белә. Ә без аның шуннан да мәхәббәт турындагы җырына төшергән клибын карыйк. Балаларда синең яшьлегең. 8-нче позиция. Сагышланыма гомер уза диеп, син кайгырма яшьлек үткәнегә. Үткәне кебек ул йылагына узды диеп картлык көткәнегә. Үткәне кебек ул йылагына узды диеп картлык көткәнегә. Бүгенегеңә шөкер итеп яшә, балаларың синең яныңда. Алар синең нәсел дәвамчысы, яшәү дәрде өсти җаныңа. Ландыш Нигъмәтҗанова сериаллар яратучы хатын-кызлар рәтенә керми. Ул киресенчә триллерлар ярата. Ландышны әлеге фильмнар финалы көтелмәгән булуы белән җәлеп итә. Фильм сине ахырына кадәр билгесезлектә тота, ә соңыннан гомумән шаккаттыра дип эмоциональ итеп бүлеште җырчы. Ә безгә «Куда приводят мечты», ягъни «Хыяллар кая илтә» дигән фильмны супер фильм дип мактады. Киңәшеңә колак салырбыз, Ландыш. 7-нче урын. Оныталмый йөрәк. Ландыш Нигъмәтҗанова. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарнытмый икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Яратма дип әйтеп була микән, ялкынланып сөйгән йөрәккә. Мең кат яраланып китсә дә ул яратала шуңа ул йөрәктә. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Ниһаять, резидентларыбыз арасында хин фильмнарын яратучылар да бар икән. Динара Рахимова бала чактан бирле хин фильмнарына гашыйк. Хәзерге көнгә хәтле бер кайчанда хин стилендәге фильмны караудан баш тартмый. Ә үзе исә тарихи фильмда төшергә бик риза булыр иде.
Жүріші бұрынғы заман атмосферасында болып қарысы келуін білдірді. Күндәлік проблемалардан айырылып тұру үшін ол кинотеатрға кино яңалыкларны қарарға бара. Сыңғы тапқыр кинотеатрда узған атнадағына болған ол. Атнаға бір тапқыр кинотеатрға бару Динар үшін традицияға айланған. Әйе, бұл бик яхшы традиция, достар. Келешерсіз деп ойлаймын. Ташлама сен мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы жылытмас, жылытмас, яралы йөрәгем ялганмас. Ташлама сен мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Авыр булыр минем жаныма, жаныма, керек түгел мине ташларга. Без икәүбез, бар килгән икебез, ирексин ирекмә талпыныма. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Ташлама син мине, ташлама, йөрәгем әрнетеп тысалма. Күземнән яумасын яңгырлар, булмасын күмердән улы чаклар. Рамазановлар гаиләсендә ситуация бик кызык, дуслар. Зинира һәм кызлары Айгизә сериалларга өстенлек бирсә, Ризат күбрәк совет чорыннан Операция Үй, Бриллиантовая рука фильмнарын ярата. Бу очракта телевизорны ничек бүләләрдер, анысына төшенеп тормадым. Соңгы тапкыр кинотеатрга бер ай элек барганнарын гына белдем. Һәм фильмның да бит әле ниндиенә, «Как сохранить брак» дип аталганына. Рамазановлар гаиләсе фильмның исемлегенә шулай туры килде дип тынычландырырга ашыктылар. 5-нче урын. Син икән ул. Язган икән сагышларга уралырга, әлдә сагынып чыгам синең юлларыңа. Китсәң дә син гаепләргә хакларым юк, рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Югалмасын сагынулар әйдә калсын, килми әле сине бердә онытасым. Әсәрләнеп әлдә шулай сагынудан, сине гомергә мине мәхрүм ит алмасын. Син икән ул гомеремә сөяр кешем, син икән уяндырышым, кидерүшем. Моңнар булып урын салдың йөрәгемдә. Син икән ул берәү генә. Инде берничә атналар буе «Чык әле яныма» дип чакырып моңланучы Булат Нәҗипов кинотеатрларга чыкмыйча өйдә генә җылы атмосферада рәхәтләнеп яраткан фильмнарын карарга ярата. Булатка сериаллар да, фильмнар да ошый. Элек ужаслар карарга яратса, хәзер ул тарих белән бәйле кызыклы сюжетлы фильмнарны сайларга тырыша. Фильмнарны сайлый да, зур телеэкран каршында диванга ятып, алдан сатып алган попкорнны авыз итеп, яраткан фильмын карый һәм сезгә дә киңәш итә.
Күңелімнен, yüreğimden ağladır jırlarım. Oturmalı salışlarım, toratsınlar mınarım. Çıgar yanıma, yanlarıma basar olduma. Allarıma basta bir eyle күңелім kıllarını da. Çıgar yanıma, yanlarıma basar olduma. Allarıma basta bir eyle күңелім kıllarını da. Matur öter bu ömürler, dürüst yaşasın. Hatalardan örnek alıp izgilikler işlesin. Çıgar yanıma, yanlarıma basar olduma. Allarıma basta bir eyle күңелім kıllarını da. Çıgar yanıma, yanlarıma basar olduma. Allarıma basta bir eyle күңелім kıllarını da. Әнвәр Нургалиев соңгы тапкыр кинотеатрда 2 ел элек булганын моңсу гына искә төшерде. Шулай ук безнең күпләребез кебек үк Әнвәр Нургалиев Совет чорында бик популяр булган Кавказская пленница, Операция И кебек фильмнарны бик күп тапкырлар караган кеше. Алай гына да түгел. Рабыня Изаура телесериалын илебез белән бергә караганда, Әнвәр дә барлык эшләрен калдырып, сериал карарга зәңгәр экраннар кашына ашыккан. Татар эстрадасының Стас Михайлова Әнвәр Нургалиевка сүзне бирик. Зәңгәр экраннарда «Соң дисең мәллә» клибы. 3-нче урын. Үтсәдә еллар, тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда seni yaratan. İki arada tren kar yatan, yürek komanda seni yaratan. Bilmem bilen ömür itasen, tükenesindir, bu bitmin tügel. Gül sine sağınam şolay, ikinci yarım sina ting tügel. İkinci yarım sina ting tügel. Ükenesindir, ol bitmin tügel. İkinci yarım sina ting tügel. Ükenesindir, ol bitmin tügel. Әкрен генә бара торгач, хит парадыбызның 2-нче урынына да килеп җиттек, дуслар. Ә монда безне Ришат Фазли Әхмәтов көтә. Нәрсә дип әйтик? Ришат бүгенге хит парадыбызда популяр булган ужаслар фильмы фанаты икән. Ужасларны бик каты яратам. Мин аларны күп карадым. Сезгә кызыкларын сайлап бирергә кирәк булса, мөрәҗәгать итегез дип белдерде җырчы. Ужасларны яратса да, мондый жанрдагы фильмда төшергә чакырсалар, ризалашмас идем дип изеп әйтте Ришат. Чакырсалар ризалашырсың, Ришат. Ризалашырсың. Көмеш медаль иясе Ришат Фазли Әхмәтов. Үткәнсеңдер әткәй, кайталмадым. Читтә йөртте язмыш юллары. Сиңа атап җырым язылмады. Ялгышымны соңрак аңладым. Еллар үткән сайын акыл
Ешкересің әткәй түшілеріме Сағышларым тия йөрәгемә Қайтып буламый ләкин үткәнегә Қайтқан сайын бізіні қаршы ала Үй қаршында өскен миләші Сағынабыз сені барыбызда Керек шақта жетмей кеңеші Yıllar ötken sayın akıl kirey Yaşkıresik etkey düşlerime Sağışlarım diye yüreğime Aytıp bulamıyla gidip gelege Кит парадыбызның иң тәмле өлешенә дә килеп җиттек. Беренче урын иясен яки ияләрен әйтер алдыннан алар турында бер-ике сүз. Парлы гаилә, сериал карарга яратмыйлар, бергә булганда комедия карасалар, ире үзлегенә калганда боевик яки фантастика сайлый. Соңгы тапкыр кинотеатрда 2 ай элек булганнар. Үзләрен киноманнар рәтенә кертәләр, ләкин вакытлары аз. Бик тырыш гаилә Алсу һәм Азат Фазлыевлар бу атнада беренче урында. Кытлыйбыз сезне. Хит-парадта лидер булдыгыз. Хәзер кинотеатрга барып яраткан фильмыгызны карасагыз да була. Яратам сүзсез генә. Фазлыевлар гаиләсе. Синең барлык эшләреңдә күңелгә ятып тора. Сиңа булган мәхәббәтем сәгатьләп артып тора. Яратамын, яратамын, яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Кычаклыйсың килеп тора, килә ярсып үбәсең. Синнән башка ярты минут яшьямны күрәсең. Яратамын, яратамын, яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Яратамын, яратамын, яратам сүзсез генә. Мин бер кемдә түгел сыман, билләһи синсез менә. Синең янда гына балкып яши алам гел көлеп. Бергә яккан мәхәббәттә яшигәле гөр килеп. Дуслар, шулай итеп бу атнада музыкаль кайма хит парадында нәтиҗәләр ясалды. Артистларның урыннарын билгеләдек. Шулай ук резидентлар арасында киноманнар кем икәнен, кем нинди жанр яратуын һәм фильмнарга мөнәсәбәтләрен ачыкладык. Дуслар, үзегез карарга дип фильм сайлаганда сезнең өчен файдалысы эләксен дигән теләктә киләсе очрашуларга кадәр дип мин Дамир Зинатуллин сау булашам. Исән-имин булыгыз. Пока.